Гүлшәшәк Ғалиева. Тулғақ. Көннәр үтә торды, Самат күренмәде. Саймә борчыла ук башлады. Аниянең «Һине сагындым, һәнине сагындым» дип кабатлаулары ешайды. Балалар кибетенә бергәләп баруны планлаштырган булсалар да, Самат күренмәгәч, баланы үзе генә алып китте. Чөнки өйгә кайтты инде, өйгә кайтасым киләләр бик ешайды. Әйдә әле, кызым, сиңа чәчәкле күлмәк, матур туфли алыйк дип, өскә киемнәр бүлегенә алып менмәкче иде. Астагы уенчыклар бүлеген күреп, Ания шунда таба йөгерә башлады. Шул чак Саймә бераз артка калып аңа: «Кызым, Гүзәл, тукта, мине көт, әниең алай йөгерә алмый бит» дип әйтеп карады. «Мин Гүзәл түгел, мин Ания. Минем әни бәби янында калды ич». Баланы озак юатты аны. Ниһаять, кыз үзенә һәм бәбигә дип алган уенчыкларга, матур киемнәргә бик сөенде. Өйгә көлешә-көлешә кайтып керделәр. Әмма шатлыклары озакка бармады. Ишектә нык борчылган, аягында көчкә басып торган Саматны күргәч, Саймә ни дип әйтергә белмичә аптырап калды. «Зинһар, барысын да иртәгә сөйләрмен. Идәнгә урын гына салып бирсәгез, мин ятар идем». «Нәрсә булды? Гүзәл, бик борчыламы әллә? Нигә моңарчы килмәдең?» «Иртәгә, иртәгә, иртә» дип шишенмичә үк йоклап та китте Самат. Саймә төне буе кирфек тә какмады. Уйламаган уе калмады. Җитмәсә, күкрәк читлегеннән чыгардай булып каккан үз йөрәк тибешен үзе ишетеп яту күңленә өстәмә шым салды. Соңгы вакытта Саматның салмыш кайтулары бер-бер артлы күз алдыннан үтте. Нәрсә бу, Ходаем? Язмыш миңа тагын нинди сынаулар әзерли икән? Самат таң алдыннан башы бик каты чатнауга уянып китте. Шактый вакыт кайда ятканын чамалый алмыйча гаҗизләнде. Авыр кирфекләрен күтәрүгә, райкомдагы күңелсез вакыйгалар, икенче секретарьның мәгънәсез бәйләнүләре, мыскыллап көлүләре исенә төште. Саймә иренең үзенә нидер әйтергә теләвен, ләкин моңа көч таба алмавын тоеп: «Самат, бәгърем, нәрсә булды? Йокың йокы булмады, тоташ саташып яттың. Яшермә, сөйлә» дип Саматка кайнар тәне белән йылышты. «Саймә, чүмеч белән салкын су китер әле. Эчем яна. Аннары кайнар каты чәй әйбәтрәк булмасмы? Әйдә кухняга» дип Саймә иренә турга булышты. «Кайнар чәй генә ярдәм итмәс шул. Бер-ике йотым аракы кирәк миңа. Бибинур апаның маясы юк микән?» Иренең мөлдерәгән карашы, мескен кыяфәте Саймәне әллә нишләтеп җибәрде. Һәр вакыт горур, төз гәүдәле Самат аның каршында бөгелеп басып тора. Нәрсә бегә Саматны? Балалар язмышы борчымы? Эштә күңелсезлекләрең күпме? Аракыга хирыслыгың юк иде лә баса. Соңгы вакытта салганыңны сизәм дә, тешемне кысып түзә килдем. Эше шундый, кемнедер киләргә, кемнедер сыйларга кирәктер дип уйладым. Ә бүген грәүшеңә бөтенләй чыгырдан чыгарлык. Инде тормышыбыздагы иң тирән упкынны сикереп үтәбез дип куанып йөргәндә, синең менә булай сәрхушлануыңны аңлап та, яклап та булмый. Моңарча әле берәүнең дә аракы белән ни хезмәтен, ни язмышын җиңләйтә алганы юк дип өзгәләнде хатыны. «Саймә, туктале җаным. Бераз гына битәрләмичә тор. Хәзер мин сиңа барын да сөйләрмен. Моңарчы син райондагы күп нәрсәне белмәдең. Аларны сөйләп сине борчырга теләмәдем». Самат арлы-бирле йөренде. «Син Казанга хастаханәгә китүгә кинәт кенә бездән беренчене алдылар бит. Безгә аны башка эшкә күчү сәбәпле дигән булдылар. Ләкин аның хәзер кайда икәнлеген ачык кына беркем белми. Рәзебездә халык мәнфәгатен яклаучы җитәкчене тоталар инде. Аның урынына икенче менде. Башта аны вакытлыча гына дигәннәр иде. 2 атна элек безгә обком читтән икенче итеп секретарь җибәрде. Әтеге юнсыз тәки беренче урынына утырды. Менә шуннан китте инде тамашалар. Райкомнан бирелгән планны бернинди исәпләүләргә нигезләмичә арттырдылар да куйдылар. Аның иң зур өлешен безнең колхозга сыладылар. Билгеле инде мин каршы чыктым. Шул җитә калды.
элеккеге үчләрен дә ала башлады бу. Кичәге ике арадагы сөйләшү бөтен кысаларны җимерде. Син районның язгы чәчү графигын боздың. Син бодай чәчәсе урынга арыш чәчтең. Фәлән дә фәсмәтән. Китте тезеп, китте түзеп кенә тор. Акланырга дип авызымны ача башлаган идем. Өстәленә йодрыгы белән сугып, молчать дип акырды. Син ди, туган партиябезнең карарларын боза-боза тәмам ширеп таркалгансың. Хәтта самовольны балалар алыштыруга кадәр барып җиткәнсең ди. Мондый эшне райком белән килешеп эшләргә тиеш идең ди. Әхмәдиевнең мактауларыннан башың әйләнде ахры. Үзеңә управа юк дип уйлый башладың. Булай гына җитмәгән, хатыныңны психбольницага илтеп тыктың ди. Сез минем шәхси тормышыма тыгылмагыз дидем. Мин кая барсам, шунда кәнтәйләрнең итәк астын капшап йөрмим дидем. Үзенә тигәнне аңлады бугай. Йөзе бөтенләй зәңгәрләнде. Вон отсюда дип кычкырды. Мин чыгып киттем. Бүтән аның белән эшли алмаячакмын. Самат сөйләп бетергәч, өйдә беразга тынлык урнашты. Соңыннан Саимә, борчуларыңны миңа элегрәк әйтәсе идең. Үзеңне дә, мине дә ялгыз уйландырып, йөртеп, акыллы эшләмәгәнсең. Райкомдагыларның барысы да диярлек бер чыбыктан сөрелгән. Сиркәләре су күтәрми. Үзләренең кыңгыр эшләрен йөзләренә бәреп әйтүне тыңлыймысың алар? Мәлҗирәмик әле Самат. Жан биргәнгә җүнендә бирер. Шул вакытта төн пәрдәсен йырткан кояштай балкып, икенче бүлмәдән Ания атылып чыкты да: "Матур абый, минем әнине күрдеңме? Бәби нинди, матурмы, йылакмы?" дип сорау арты сорау тезә башлады. "Ания кызым, әнә бит әниең чәй әзерләп йөри. Мин синең әтиең булам" дип башлаган иде Самат. Ания сүзсез генә борылды да тәрәзәдән урамны күзәтергә тотынды. Самат кызын үзенә якынайтырга теләп, бәби турында сөйли башлады. "Ания, үпкәләмә инде. Кил алдыма утыр әле. Зәйтүнә әниең бик матур бәби алып кайткан. Әсхәт исемле." Самат аннары Саимәгә Шакирның малайын алмага баргач кылган маҗараларын сөйләде. Баланы чыгарып кулына тоттырмакчы булганнармының. Ул: "Сез тагын чит кеше баласын бирмәкчедер әле. Шишегез биләвен, үземнеке булса алырмын" дип әйткән ди. Барысы аптырап калган. "Сез нәрсә, ничек без монда бала шишендирик" дигәннәр аңа. Әмма Шакир абый барыбер үзенекен иткән. Баланың биләүләрен шишкәннәр. Малайның мул хәзинәсен күргәч, "Субханалла! Тамгабыз үзебезнеке" дип тынычланып, малайын кулына алган Шакир абый. Ания өлкәннәрнең сүзен аңлап бетермәде булса кирәк. Шуңа күрә аларның көлүенә сәерсенебрәк карады. "Самат, син никтер гүзәл турында берни әйтмисең әле. Янына барып кайта алдыңмы? Ни хәлдә икән? Безне сагынадыр балакай." "Янына үзем бара алмадым шул. Шакир абыйдан сораштым. Матур гына йөри икән. Анда аңа игътибар зур билгеле. Гүзәл кайтканнан бирле күрше кызларын куалап та чыгарып булмый ди. Бәбине дә бик ярата ди. Төннәрен генә әни дип елаштырып ала икән. Ул бит гел синең кочагыңда йоклый иде. Әлеңне аңлыйм, бәгырем. Йөрәгең гүзәл өчендә сулкылдый. Худайдан түземлек сораудан башка чара юк инде безгә. Кибетләрдә йөргәндә гүзәлгә берәр нәрсә алдыгызмы соң? Кайту белән аларга барып килербез. Шулаймы, Ания кызым?" дип, Самат бер кулы белән Анияне, икенчесе белән Саимәсен кочаклап алды. Аларга карап сыкланып утырган Бибинур: "Эй, җанашларым, Ходай сезгә тигез һәм озын гомер бирсен" диде. "Самат кияүгә карап торам да сөенеп бетә алмыйм. Бер-береңнең кадерен белеп, иркәләшеп яшәү күпләргә эләкми бит." Бибинур соңгы җөмләсен көрсенеп әйтте. Иркәләнүләр аңа бик эләкмәгәндер күрәсең. Әмма бөтенесен эченә җыярга күнеккән ялгыз хатын хис кичерешләрен уртаклашырга ашыкмады. Поездда Ания Саматка Казанда күргәннәрен юл буе бәйнә-бәйнә сөйләп кайтты. Аның сүз байлыгына һәм излекле итеп сөйләргә тырышуына Самат исе китеп куанды. Тик районга якыная барган сайын күңелендә тынгысызлык артканнан-арта барды. Ул аның йөзенә дә бәреп чыкты. Сабыйның шишмә төсле шилтерәп торган тавышы да тыныкланыбрак ишетелә сыман иде. Авылының кырларын күргәч кенә кәефе күтәрелә төште.
диңгез шикелле чайкалып утырган арыш басуы, җанын иркәләп, борчуларын таратты. Саймә матурым, күзләреңне тутырып кара әле, мондый хозурлыкны тагын кайда күрергә мөмкин? Бу басулардан айрылсам, мин яши алмам. Хатыны иренең телтебен яхшы аңлады. Райкомда сүккән, әрләгән сайын төшенкелеккә бирелә башласаң, диде ул. Эт эрер, бүре йөрер диләр бит. Эшләрсең, Алла буйырса, җир җимертеп эшләрсең. Хикмәт эшләүдә генә түгел, гаделсезлек, эшләгән эшеңне күрмәү җанны талый. Райком айт дигән сайын тайт дип бирүчеләрнең түше тулы орден. Ә үзләренең колхозчылары ачлы туклы. Ә без ел сайын колхозчыларга хезмәт көненә азмы күпме икмәк өләшәбез. Бик әйбәт. Үз авылдашларың алдында йөзең ак булсын. Ә калганына төкер. Бу сөйләшүләрне тыңлап кайткан Ания күңеленнән нишләп булар бәби турында сөйләшмичә, әллә ниләр сөйләшә икән? Әнием, әтием турында сөйләшмиләр. Бик сагындым бит мин аларны дип уйланды. Самат ене дә кіріп тұрмыйша туры ішіне кетті. Ания, минем ашисым да ішесім дә килми. Үйгә кайтасым килә дип тынгысызланды. Казанда алган яңа киемнәрен, китап уенчыкларын җыя башлады. Саймәнең, кызым, монда каласыларын күтәреп йөрмик. Барыбер кире кайтабыз бит. Аягыңа, өстеңә яңа киемнәреңне үзең сайлап ки. Гүзәл белән бәбигә дигән бүләкләрне генә алыйк та китик дип, искәртүенә ризасызлык күрсәтмәсә дә, шатлыктан ышынган баланың кинәт күңелсезләнеп китүе Саймәгә авыр тәэсир итте. Җанын тагын шым басты. Хәтта ул капкадан чыккан чакта, «Я Раббым, рәхмәтеңнән ташлама. Әгәр шушы капканы Ания белән сөенеп ачып керүне насыйп итсәң, Таибә апага бүген үк садака бирерим» дип нәзер әйтте. Ишектән килеп керүгә, әнни дип, Ания бала имезеп утырган Зәйтүнәгә ташланды. Әнкәсеннән иркәләнеп туйгач, Ания зур кызыксыну белән бәбине карый башлады. Ул арада Фәния белән Әхмәт йөгереп килделәр дә Анияны урап алдылар. Аның өстендәге яңа киемнәрен, башындагы ак бантигын тотып карый-карый, моңарчы кайда йөргәнлеген беләселәре килеп, 1000 төрле сораулар яудырдылар. Менә китте әңгәмә. Ания Саймәгә күрсәтеп, менә бу апа мине Казанга алып барды дип, анда ниләр күргәнен йотылып сөйләргә тотынды. Балаларның берсен-берсе сагынулары, күрешүдән сөенүләре йөзләренә бәреп чыккан иде. Саймә балаларның бәхетле мизгелләрен карап туя алмыйча, ирексездән Зәйтүнә белән Шакирның үзләреннән күпкә бәхетлерәк булуларын тоеп көнләшеп куйды. Зәйтүнә йоклап киткән бәбине бишеккә салып, Ания янына килде. «Эй, кызым, син тазарып тагы да матурайып киткәнсең ич. Матур апаң сине ничек итеп киендергән? Түфлиләреңне күрсин аның, үзләре үк биеп китәргә торалар». Бу сүзләрдән соң Ания тыпырдап алды. «Гүзәл?» Сорауын биреп бетермичә, Саймә туктап калды. Ул күрше кызлары белән чыгып киткән ие. Моңарчы матур гына йөрде. Балаларга да тиз ияләште. Сине күргәч, нишләр тагын? Төннәрен генә сине сорап аптырат калады. Баштарак өйгә кайтасы килә дип илаштыргалады. Олы кызым ишегегездәге йозакны күрсәткәч, тынычланды үзе. Күп тә үтмәде, Гүзәл үзеннән кечерәк 2 кыз белән кайтып керде. Саймәне күрүгә, әннә дип, аның кочагына атылды. Кайда уйнаганнардыр, битләре, куллары, тәпиләре пычранып беткән. Өстендәге күлмәге дә шактый топланган. Үзләрендә баланы һәр вакыт өф итеп кенә тора. Аз гына топлана башлаган киемен шунда ук алыштыра иде. Баланы бу хәлдә күргәч, Саймә тетрәнеп китте. Гүзәл бик кызганыч булып тоелды аңа. Хәтта күзләреннән яшьләр бәреп чыкты. Ул көтелмәгән бу халәтен балага күрсәтмәс өчен читкә борылды. Гүзәл исә берни булмагандай, Саймә кочагында елмая. Сакау теле белән нидер сөйли. Монда миңа күңелле, монда миңа рәхәт ди түгелме соң аның бөтен кыяфәте. Саймә каршылыклы уйларыннан бераз арына төшкәч, Зәйтүнә апа, без китик инде. Тиздән Самат та кайтып җитәр. Ания, әйдә дигәч, Ания. Юк, без уйныйбыз әле дип карышты.
Балалар шаугыр килеп, йөгереп чыгып киттеләр. Башта аптырабрак торган Гүзәл дә аларга иярде. Озак вакыт читлектә асрап, иреккә чыгарып җибәргән кошны хәтерләтә иде ул. Аны урамның шау-шуы, үзе кебек балаларның күплеге, аларның әллә нинди уеннар белүе тәмам әсир иткән иде. Зәйтүнә белән сабуллашырга да онытып, Саимә ашыгып чыгып китте. Балалар ишек алдында чыршу килеп, качышлы уены уйныйлар. Саимә туктап аларга карап торды. Шунда үзенең бала чагын хәтерләде. Әнисе аны беркая чыгармады. Начар балалар йогынтысына ияреп, харап булырсың дип гел кисәтә иде. Саимә тора-бара йомыкыланды, яшьтәшләре белән сирәк аралашты. Әнисенең шушы тәрбиясен җанына сеңдергәнгәме, Гүзәлне дә урам йогынтысыннан сакларга тырышты. Баксаң күрсәң, балалар урамда үзләрен әнә ничек иркен тоталар икән. Саимәнең шул чак бөтен дөньясын онытып, сабыйларга кушылып уйныйсы килеп китте. Нинди хәлдә генә булмасын, аның бөтен игътибары Ания белән Гүзәлдә булды. Турып-турып, Аниядә Саматка охшаш якларны күбрәк күрә барды. Карале, йөгергәндә аякларын борып алуларына кадәр гел Саматныкы икән бит дип, янә күңленә салып куйды. Шул мизгелдә йомшак тишендәге нәкъ Саматныкы төсле матур миңен дә күз алдына китерде. Һәм ниндидер бер тирән үкенечле сыкрану белән авыр сулап куйды. Эй язмыш, ниләр генә булды икән аңа ул вакытта? Әллә инде чыннан да Гүзәлнең әкиятләрдә генә сурәтләнә торган матурлыгы күңелен сихерләде микән? Хәер, алай дияргә дә нигез юк кебек. Баласын беренче тапкыр кулына алганда, матур белән ямсезне айырыр хәлдә түгел иде Саимә. Ул уйланып торган арада, күрше тирә бала чагалары да өстәлеп, уен шул кадәр кызып китте ки, Саимә уенны туктатып, кызларны үзенә дәшәргә көче җитмәячәген аңлады. Өйгә кире керергә мәҗбүр булды. Бала имезеп утырган Зәйтүнә Саимәнең борчулы йөзен күреп, «Ай Алла, мондамыни әле син?» диде аптырап. Балаларны уеннарыннан бүлдерергә көчем җитмәде. Әйе, уенга бер мавыксалар, дөньяларын оныта инде алар. Ә син борчылма, Саимә. Сине Ания дә, Гүзәл дә бик ярата. Ания синең белән Казанга барып кайткач, бөтенләй икенчеләнгән. Бик зирәк бала бит ул. Барысына да бик тиз төшенә. Алла боерса, без дигәнчә булыр. Тик беразга ирек бирик үзләренә. Монда калабыз дисәләр калсыннар, иртәгә җайлап үзем алып менәрмен. Саимә салмак кына Зәйтүнә каршындагы урындыкка килеп утырды. Бала имезгән анага төбәп карап торуның бик үк ярап бетмәвен белсә дә, үзен тыя алмады. Ана булган затның сокланып туя алмаслык бу гүзәл халәтен мөмкин кадәр якыннанрак озаклап күзәтәсе. Һәм үзенең дә шундый бәхетле минутларын исенә төшерәсе. Кабат ләззәтләнәсе килде аның. Ана бала имзә. Яхда, нинди матур күренеш. Күп рәссамнар бу күренешне үз картиналарында мәңгеләштергән. Шагыйрьләр никадәр җырлар, шигырьләр иҗат иткән. Әмма бала имезүнең ләззәтен бары тик аналар гына белә. Ул хисне картиналарда гына чагылдырып бетереп булмыйдыр. Бала имезгән ананы күрү әллә нинди усал, үчле кешеләрнең дә күңеленә җылылык, мехрибанлылык ырлыклары саладыр. Иң кырыс йөзле бәндәләрнең дә ул минутларда эчкерсез сокланып елмаймыйча калулары мөмкин түгелдер. 8нче баласын имезеп утырган Зәйтүнәнең нарасыена караганда, күзләреннән аккан якты нур өй эчен тутырган. Алмадай кызарган ике бит уртасыннан, елмайган иреннәреннән яшьлек бөркелә. Йөзенең алсулыгына, хәтта имчәген балага җайлап тотуына аның ичке халәтендәге матурлыгы, изгелеге килеп кушылган. Бәхетле Зәйтүн апа, бәхеттә йөзә ул. Саимә кинәт аның сөт тулы аппак күкрәкләренә күз төшереп, Зәйтүн апага ничә яшь икән хәзер дип уйлап куйды. Гаҗәпләнмичә дә мөмкин түгел. Инде 8нче балага шул күкрәкләр сәламәт яшәү көче бирә. Ә нарасыен күрче. Зәп-зәңгәр күзләрен җимелдәтеп, әнисенең күзләренә шул кадәр матур итеп карый, гүя шул гөнаһсыз карашы белән әнисенә үзенең чиксез яратуын һәм рәхмәтен әйтә сыман. Аңарга әле ул гына аз кебек. Биләүеннән кечкенә генә бер кулын тырыша-тырыша чыгарып,
әнисенең күкрәгенә үрелмәкче. Үзе, әллә инде ашыгып суруданмы, әллә сөтнең мул булуыннанмы, ризыгын йотып бетерергә өлгерә алмый. Авыз пычмагыннан ташып чыккан сөт муйнын юешләргә шуыша. Саимәнең күңел күпре аша беренче мәртәбә гүзәлне имезгәндә тойган бәхетле минутлары йөгереп үтте. Хәтта бала имезгән вакыттагы кебек имчәкләре шиметкәләгәндәй булды. Әйтерсеңлә, күкрәкләренә шаулап сөт төшә. Ул үзе дә сизмәстән күкрәкләрен капшап алды. Тик кисәк кенә шул шиксез бәхетле минутларын 3 ел буе чит кеше баласы белән уртаклашуын, үз йөрәк җимешен бүген имеп яткан малай урында күз алдына китереп, бөтен тәне куырылып куйды. Йөрәге күкрәк читлегеннән чыгардай булып кага башлады. Аяк кулларына быз салкынлыгы инде. Күзләреннән ихтыярсыз яшь атылып чыкты. Саимәнең хәлен Зәйтүнә сүзсез дә аңлап алды. Тиз генә улын бишеккә салып, аның янына ашыкты. Нәкъ шул вакыт ишек алдында акырып елаган бала тавышы ишетелде. "Апау җаным, бу бит гүзәл тавышы. Нәрсә булды икән?" дип, Саимә дөньясын онытып ишеккә атылды. Гүзәлнең бөтен бите пычранган, борыныннан кан ага иде. "Әннә, бу итә, уф ит" дип, ике кулы белән борынын күрсәтте. Куллары канга буялганны күргәч, тагы да кычкырыбрак еларга кереште. Хәзер матурым, битеңне тәти иткәч тә, бүң бетәр" дип, баланың елавына карамыйча, битен юарга тотынды Саимә. Ул арада башка балалар да өйгә керделәр. Хәлнең ничек булганын Ания ашыга сөйләде һәм кинәт "Минем бәбине күрәсем килә" дип, кулларын Зәйтүнәгә сузды. Ниһаять, гүзәл елавыннан туктап, "Мин дә бәбине калыйм" дип, Ания янына килде. Зәйтүнә аның бераз сыдырылган маңгайыннан йомшак кына үбеп алды. Саимә калган бөтен көчен туплап, сак кына: "Зәйтүнә апа, без китик инде. Гүзәл, Ания, әйдәгез балакайларым, өйгә кайтыйк. Әтиегез көтәдер" дип сүз башлап карады. "Әннә, бәбине дә алыйк. Мин аны бик ялатам" дип, Гүзәл бишек янында басып торуын дәвам итте. Ания куе зәңгәр күзләрен зур итеп ачып, нәкъ Самат шикелле, бер Зәйтүнәгә, бер Саимәгә карап алды. Шул чак Фәния: "Монда калсыннал, безгә алал белән кызык" диде. Әхмәт тә аңа кушылды. Зәйтүнә дә: "Ярар Саимә, бая сөйләшкәнчә әйтик инде" диде. "Зинһар, иртәгәдән дә соңга кала күрмәгез, Зәйтүнә апа. Ишеттегезме" дип килеште Саимә һәм кәефсез генә чыгып китте. Чыгып китүен китте, әмма хәле бик мөшкел иде. Капканы ябып, 1-2 атлауга ук бөтен гәүдәсе хәлсезләнеп, башы әйләнергә тотынды. Шигәләре кайнар тимер кыршау кидергәндәй кызышты. Буыннары тәмам йомшады. Кыймага тотынып бераз хәл җиде. Инде Ходаем, Фәридә генә очрый күрмәсен. Бу хәлемдә күрсә, исерек иде дип, гайбәт таратырга да күп сорамас. Булайда кеше аркылы күпме сүз ишеттереп тора. Саматның аракыга тартыла башлавында миннән күрә. Имеш, райком алдында Саматның дәрәҗәсе төшкән. Тиздән рәислектән алып атырга җыеналар имеш. Карга өй түбәңә кунып озак каркылдаса, өеңә бәлә китерер диләр. Аллам сакласын. Фәридәнең каркылдавы да бәләгә юлыктырмагае. Ул бу булса, Саимәнең йөрәге күтәрә алмас. Булай да бу бала борчуы тәмам талкыды. Бәлки эшемә кире кайтсам, бераз тынычланырмын дигән иде. Ләкин мәктәптә аны кылач җәеп каршыларга ашыкмадылар. Психбольницада ятуын каяндыр белгәннәр, мәгәен Фәридә эшедер. Югыйсә, беркемгә дә сиздермәгәннәр иде кебек. Каян килә аңа шул кадәр явызлык? Карап торышка акыллы гына хатын бит инде. 2 баласы туды. Сөйнеп кенә шуларны үстерәсе. Нигә соң үз каргышы үз башына төшәр дип уйламый икән? Ата-ананың кылган гынахлары аркасында газиз балалары интегер дигәннәрне дә ишеткәне юк микән нисең? Шушы уйлар Саимәнең йөрәген юл буе кайызлады. Үзен ачулана, ямсыз уйларын күңленнән куып та карады. Юк бит, юк. Берсе артыннан берсе үзәкне тагы да өзә торганнары чорный барды. Әле бүген генә кичергәннәре дә күз алдын томалады.
Гүзәлнең елап кергәч, әннә өф ит дип үзенә килеп сарылуы. Аниянең әни дип Зәйтүнә кочагына атылуы. Ә иң авыры, Саимә чыгып киткәндә, икесенең дә Зәйтүнәләрдә тыныч кына калулары булды. Өенә кайтып җитәрәк, кинәт тагын хәле бетте. Аяк буыннары бөтенләй какшады, тыны кысылды һәм күз аллары караңгыланып, барган җиреннән абынмады да югыйсә. Йөз түбән егылды. Хушы югалып күпме яткандыр. Моны аңышмады. Күзен ачып җибәргәч, үзенә таба иелгән Хәдичәнең борчулы йөзен күрде. Ни булды, балакай? Дип Хәдичә Саимәне тургызмакчы булды. Тик көче җитмәде. Үтеп баручы бер малайны туктатып, бар үскәнем, тиз генә фельдшерга чап, килсен диде. Ниһаять, Хәдичә Саимәне култыклап, өенә кертеп салды. Бераз ятып тор. Хәзер сөт җылытам. Озакламый фельдшер кыз килеп җитте. Саимәнең кан басымы бик нык күтәрелгән икән. Укол кадады. Урыныннан кузгалтмаска кушты. Ул арада каяндыр ишетеп, еш-еш сулаудан тыны кысылып, Саматы кайтып керде. Кытларымны алдың бит, җаным. Ни булды сиңа? Хәзер үк район хастаханәсенә киттек. Юк, Самат. Әйтә генә күрмә шул хастаханәләрне. Мин хәзер үземне әйбәт хис итәм. Бер кая да бармыйбыз. Фельдшер Саматны читкәрәк дәшеп, хатыныгызның кан басымы бик тә югары, кан савы ихтимал. Аны һәр төрле борчу, дулкынланулардан сакларга кирәк диде. Барын да аңладым, диде Самат. Хәдичә апа, син ашарга берәр нәрсә әмәллә. Ә син, Саимә, зинһар урыныңнан тора күрмә. Мин хәзер кайтам дип, кабаланып чыгып та китте. Очты гына. Һәм бер аздан авызын йырып, Гүзәл белән Анияне җитәкләп кайтып та керде. Балалар Саимә янына килеп бастылар. Бу дөньяда синнән дә сизгер җанлы кеше юктыр, бәгърем, дип Саимә иренә назлы карашын ташлады һәм балаларны кочагына алды. Сөенече эченә сыймады. Татлы күз яшьләре булып тышка бәреп чыкты. Балалар җәйне, көзне ике йорт арасында йөри уздырып җибәрделәр. Һәр ике як балаларны тигез күрде. Аларның дуслыгына сөенеп бетә алмады. Инде кышка кергәндә, кызлар төп йортларын дөрес айралар иде. Гүзәл үз гаиләсенә, Аниягә караганда тизрәк ияләнде. Саимәләргә килүләр сирәгәйгәннән сирәгәя барды. Ания әлегә Саимәгә бер тапкыр да әни димәсә дә, көннән-көн аңа якыная барды. Баланың сүзсез генә үзенә килеп сыйынуы, урамда күргән ишеткәннәре турында сөйләве, үзенә атап алган әйберләргә сөенүе, сөйгәндә элеккечә ятсынып читкә тайпылмавы ана күңленә кем әйтмешли сары май булып ята иде. Ания Саматны айрата якын итте. Ул аны яшьтәше кебек күреп, кирәксә ат, кирәксә мап-май ясады. Ләкин кызганыч, бу гаилә өстендә кара болытлар куйырганнан куйыра барды. Колхоз беренче мәртәбә башка елларга караганда күпкә арттырылган дәүләт планын үти алмады. Елы да бик коры килде. Самат план үтим дип ашлыкны кырып-себереп дәүләткә тапшырырга ашыкмады. Ул үзен киләчәктә бу эштә калдырмаячакларын сизә иде. Шуңа күрә халыкны аз булса да икмәкле, терлекләрен аш итмәү чараларын күрде. Аның бу баш-баштаклыгын гафу итмәделәр билгеле. Һәм райком бюросының чираттагы утырышында партиядан чыгарып, эшеннән алдылар. Бюрода әйтелгән сүзләр Саматның колагында гел яңгырап торды. Беренче секретарь булып калган теге юнсез аңа сине агроном итеп тә эшкә алмаячакбыз дип акырды. Кара син аны, колхоз икмәген таратып, кешеләр алдында әйбәт булып күренмәкче. Шалиш, брат! Партия синең мәкреңне күреп белеп тора. Колхозны таркатуың гына җитмәгән, үзеңнең кул астыңда эшләүче Шакир Фәсхетдинов иптәшләренең семьясын җимерергә тотынгансың. Үз семьясында тәртип урнаштыра алмаган кешегә ничек инде партия, колхоз тикле колхозны ышанып тапшырсын. Минем гаиләмдә, Аллага шөкер, тәртип дип әйтә башлаган иде дә Самат, секретарь өстәлгә йодрыгы белән китереп сукты. Стоп! Партийный башың белән нинди Алла тагын. Бәлки әле син өеңдә намаз да укыйсыңдыр. Менә синең чиреп таркалуыңның тамыры кайда икән?
Юкка гына хатыныңны психбольной ясамагансыңдыр. Секретарь тагын ниләрдер әйтте. Төкрекләрен чәчә-чәчә кычкырды, тик бу сүзләрне Саматның аңы кабул итмәде. Бюро тәмамланганда, ул башына күсәк белән тондырылган кеше хәлендә иде. Саф һавага чыккач кына бераз күзе ачылды. Эшеннән алуларына, партиядан чыгаруларына әллә ни исе китмәгән иде Саматның. Ник шәнчелеп китмисез? Бу районнан башыңны алып качмасаң, көн күрсәтмәсләр. Аллага шөкер, балалар да аныкланды. Туган ягым эшсез калдырмас. Әмма секретарьның үз семьяңда да тәртип урнаштыра алмыйсың дигән сүзләре аның бәгыренә ук булып кадалды. Шулай да монда хаклык та бар иде бугай. Саймә белән Саматны үзара бәйләгән мәхәббәт җепләре ныклы булып чыкмады шикелле. Саймә бала табу белән барлык назын, күңел җылысын Норасыена күчерде. Ә инде балаларның алышынганлыгын белгәч, хатын белән ир арасында йырып чыкмаслык упкынлы киренкелек туды шул. Бу җан тартышы һәр икесенең сабырлык тамырларын акрынлап кимерде. Электән үк сәламәтлеккә туймаган Саймә өчен бу айрат авыр булды. Нервлары тәмам какшады. Самат исә борчу кичерешләрен аракы тыманы белән капларга тырышты. Менә бүген дә райкомнан чыгуга кибеткә кереп 2 шешә аракы һәм балаларга дип күчтәнешләр алды. Ул юлга чыкканда караңгы төшә башлаган иде инде. Җитмәсә, көтмәгәндә буран кытырынырга тотынды. Самат бераз җылынырга теләп шешәсен ачты һәм аны авызыннан гына мул итеп йоткалады. Иртәдән бирле бер тәгам ризык капмагангамы, хәмер башына тиз китте. Исрә төшкән саен уйлары ныграк чуалды. Күз алдына әле Фәридә, әле Саймә килде. Вакыт-вакыт алар берләште. Тик Самат аларны бер-береннән айыра алмый башлады. Шонасы кинәт салулап китеп, карга тәгәрәгәч кенә айныгандай булды. Бәхетенә дилбегәсе сул кулына уралган икән. Акыллы кара айгыр дилбегә тартылуга туктады. Самат айгырның башыннан сөя-сөя сөйләнде. Эх, тугырлыклы малкаем минем. Бик акыллы бит син. Хуҗаңны юлда ташлап калдырмыйсың. Ә кешеләр алай түгел, кешеләр бәгырсез. Алар бер-берсен җәберләүдән тәм табалар. Самат аты белән сөйләшкән арада буранда басылды. Якында гына агач паласасы күренде. Нәкъ шушы төштә кайчандыр Фәридә белән татлы минутлар кичергән идек дип уйлап алды. Чана юкка гына салуламас, димәк, монда тукталырга, шул ләззәтле мизгелләрне күңелдә генә булса да яңартырга кирәктер. Ул атын паласага таба борды. Агачлар артында гына салам эскерте бар икән. Атны шунда китереп туктатты. Яман хәбәр, начар кәеф белән өенә ашыгасы килми иде. Эскертне бераз чыкып, шул уяга кирип ятты. Атына чанадан пишән алып салды. Монда ышык, җайлы иде. Ул әкренләп, аракысын йота-йота, уйлар буранына кирип чумды. Саймәгә әйләнеп бәхетле булдым ул. Нәрсә тартты аны Саймәгә? Мәгәен җырымыңыдыр. Самат үзе дә җырмыңга гашык кеше булганлыктан, Саймәнең күңеленнән ташыган моң елгасында кыйнудан рәхәтлек кичерә. Аңа үз җанының сагышларын да кушып тыңлый иде. Халыкта моңлы бала бәхетсез була диләр. Бу сүзләр дөрестер ахыры. Чөнки моң йөрәк кичерешләренең ургып чыгуы, язмышның тормыштагы чагылышы. Саймә күп вакыт әнә шул моң эченнән чыга алмый азаплана. Кайчакларда күп җырлама, моң алырсың ди торган иде анам. Моңлы бала буласымны белеп җырладым алдан дип юкка гына җырламыйдыр. Моң аның күңелен басып торган авыр йөк. Өйдә аш пешергән чакларда җырлап кына бу йөктән бушанып булмый. Юкка гына артистлар сәхнәгә ашкынмыйдыр. Күңел байлыкларын башкаларга ачып салырга омтылалар алар. Саймә һөнәрне дөрес сайламаган ахры. Аңа җырчы булырга, җанын урталай ярып күрсәтердәй эш кирәк булган. Аның әнә шул ачылмаган таланты туа алмыйча интектергән бала кебек гел борчып торадыр. Шул аны үз-үзенә йомылырга мәҗбүр итә. Ә Фәридә, ул бөтенләй башка хылыклы кеше, дәртле, кайнар, тиз ярсый, тиз кабына. Ул сиңа моңланып, уйланып утырырга җай калдырмый.
Өйрмәдәй бетереп алып, болытларга күтәрә дә, кулында тотып тора алмыйча җиргә ыргыта. Кайсысы белән бәхетлерәк буласы иде икән Самат? Мондый сорауны бирү үзе гөнаһтыр. Саимә аның күңелендә пыскып яткан мәхәббәтне Гөлҗамалы белән әнә ничек дөрләтеп җибәргән иде бит. Шул җыр Саматның җанын актарып ташлады. Бәхет шундый мизгелләрдән тормыймы? Бәхетнең олылыгын яки кечелеген үлчи торган бизмән юк ләбаса. Самат тирән уйларга чумып озак утырды. Нишләп соң илаһи көч, дәрт, бәхет белән мөлдерәмә гомер көткәндә, язмыш миңа мәрхәмәтсез. Эй мөкатдәс моңлы сазым, уйнадың син ник бик аз. Син сынасың, юк. Җырның ахыры кирәкми. Мин бик яшь бит әле. Үземне кулга алып, бу район белән мәңгегә хушлашып, туган ягымда өр-яңадан яши башларга. Мин алай гына бирешә торган егет түгел әле. Әкренләп аны йокы баса башлады. Күз алдыннан Ания белән Гүзәл йөгереп үткәндәй булды. Балакайлар, мин бит сезнең икегезне дә бик яратам. Менә күчтән эшләр алып кайтам үзегезгә. Һәм Самат гырлап йоклап китте. Юк, менә ул. Түп-түгәрәк йөзле, коңгырт чәчле, ялан аяклы малай, очып китәрдәй булып дулкынланып торган ям-яшел уҗым өстеннән йөгерә. Нинди рәхәт. Җаны тыныч, бөтен тәнен йомшак җылы җил назлый. Кара айгыр, иртәгесен буш кашовка белән кайтып кергәч, авыл халкы дәррәү күтәрелүен. Тик Саматны коткарырга соң иде инде. Саматның җансыз гәүдәсен күрүгә Саимәнең йөрәге тотты. Авыл фельдшеры аңа беренче ярдәмне күрсәтте. Район хастаханәсеннән табиб килеп җиткәнче Саимә аңына килсә дә, хәле әйбәт түгел иде. Җыелган кешеләргә гаҗәпләнеп карап ятты ул. Ни калган буларга бездә? Әллә кызларына бер хәл булганмы? Ания, Гүзәл, кайда сез? Ул кычкырырга теләде. Тавышы чыкмады. Йөрәк турысына утлы таш куйганнар диярсең. Өттепме этә? Әллә соң аны тулгак тотамы? Әйе, тулгак тота. Бала табарга ята иш ул. Менә тулгагы җибәрер дә, Саматына тупырдап торган малай алып кайтып бирер. Малай? Кыз тапты түгелме соң инде? Әйе шул. Аларның бит кызлары бар. Самат кая? Нигә ул үзенең кызын күрергә килми? Самат! Кәгазь калынлыгы гына ачылган иреннәр арасыннан Самат исеме чыгуга, Саимәнең баш очында утырган Хәдичә аңа иелде. Нәрсә җаным? Самат кая? Олы якта. Нигә минем янга килми ул? Әйтегез яныма килсен. Тынычлан җаным, тынычлан. Самат синең яныңа килә алмый шул әле. Саимә бер саташып, бер аңына килеп атна буе ятты. Табиблар башына кан сауган дигән диагноз куйдылар. Ауруны хәзергә урыныннан кузгатмаска булдылар. Үзенең хәле кыл өстендә торганлыктан Саимә ирен күмүләрне, эшетсен уздыруларны аңы акылы аша үткәрә алмады. Бу вакыйгалар аңа ниндидер томан катлама аркылы саркылып кына барып җитә язды. Зәйтүнә белән Хәдичә Саимәне үз ярдәмнәреннән ташламадылар. Саматның әнисе Зәйнәпнең килүе дә бик вакытлы булды. Ул акылы белән килене Саимәне кабул итеп бетерә алмаса да, бу көннәрдә аны да кызганды. Күзләреннән яшь кибеп тормады. Эш хатын кулдагы бармаклардай берләшеп, идәге бар эшне эшләде. Тәрәзә пәрдәләрен, урын җир әйберләрен, идәннәрне юып чыгардылар. Эшесен, җидесен уздыру өчен аш-су әзерләгәндә хатыннар айрата күп көч куйды. Һәркем үзе генә белгән тәмле ризыкларны пешерергә тырышты. Әмма Зәйнәпнең ачык хәсрәтен ниләр генә басар икән соң. Хәдичә белән Зәйтүнә аны юатыр өчен бар көчләрен куйдылар. Саматның авыл халкы бик ярата иде, диде Хәдичә. Гаделлеге, ярдәмчеллеге өчен халык үз итте аны. Әйе, дип кушылды Зәйтүнә. Хәтереңдә микән, Хәдичә, бер вакыт Шакир карый торган бер ат зыянлады. Аратага кыстырып, аягын сындырды. Язгы чәчүгә төшәр чак. Бүтән председатель булса, моның өчен ат караучыны судка тартыр, әллә нинди җәзалар табар иде. Самат
оягы сынган атны суйдырып, итен авылдагы ялгыз карчыкларга, тол хатыннарга тараттырды. Райкомдагылар моның өчен аның башыннан сыйпамагандыр. Тик шунысы хак, Шакирга бер авыр сүз әйтмәде. Тик тымалдан ат суйып булмас иде. Шешүгә чыгучылар өчен берничә көн кайнар аш оештырырбыз дигән иде. Эх, эш кешесенең кадерен белмибез әле без, дип, суйылган атны түгел, кыйырсытылган кешеләрне жәлләп йөрде. Хәдичә белән Зәйтүнә бер-берләрен бүлә-бүлә Саматның яхшы якларын санадылар. Улы турында әйтелгән һәрбер җылы сүз ана йөрәгендәге ярага шифалы яфрак булып ябыла барды. Бер көнне Зәйтүнә Саймәләргә гүзәл белән Анияне алып килде. Моңарчы балаларның күңеленә җәрәхәт салудан куркып, аларны кайгылы йорттан яраграк тотканнар иде. Һәммә балаларны урамнан саклап буламыни? Алар инде Саматның үлүен ишетеп өлгергәннәр, ләкин әле үлемнең ни икәнен аңлап бетермиләр иде. Үлем алар өчен качышлы уйнау кебек. Өйгә килеп керүгә, эчке бүлмәдән әти-әниләре атылып чыгар кебек тоелды. Саматның җансыз гәүдәсен, өлкәннәрнең бер-берләреннән яшерә-яшерә күз яшьләрен сөртүләрен дә күрмәгәч, бу югалтуның авырлыгы алар күңеленә барып җитмәгән иде әле. «Әннәм, әттәм кая?» дип беренче булып гүзәл сораша башлады. «Хәзер әннәң янына керәбез» дип сүзне бүтәнгә борды Зәйтүнә. «Әйдә битләреңне юйык, күлмәгеңнең якаларын рәтлик». «Мине дә матурла» диде Ания. «Саймә әнием янына мин дә керәм». Балалар хәзер әнә шулай Саймә әнием, Зәйтүнә әнием дип әйтә башлаганнар иде. Бала акылы һәр вакыт төгәл төшенчәләр белән эш итә. Шунсыз бала күңеленең капкасын ачып булмый. Моны иң беренче Шакир аңлап алды. Һәм бу аңлашу зирәк акыллы Аниядән башланды. «Әтием, нигә Әхмәт белән Фәниянең әниләре дә, әтиләре дә берәү генә, ә Гүзәл белән минеке икәү?» дип сораган иде. Шакир бу сорауга башта аптырап калды. Соңыннан Шөкер җавабын тапты. «Гүзәл белән сине әниләрегез бер үк көнне, бер үк бүлнистән алып кайтты. Шуңа күрә һәр икегез безнеке дә, Саймәнеке дә булды. Ике әниле, ике әтиле булып бик әйбәт бит». Баланы шушы җавап канәгатьләндерде ахры. Яңадан сораулар биреп тинтерәтмәде. Шакир белән Зәйтүнә соңгы көннәрдә «Менә Саймә әниегез янына барырбыз, Саймә әниегез сезне бик сагынгандыр» дип тукып торгангамы, Ания Саймә әнием сүзен шактый еш әйтә башлады. Зәйтүнә уйлавынча, әгәр Ания Саймәгә әни дип дәшсә, бу аның өчен барлык дарулардан шифалырак булачак. Шуңа күрә балаларны бу очрашуга ныклап әзерләде. Икесенә дә Саймә әниләре алып биргән ак күлмәкләрен кидерде. Һәр икесенең чәчләрен матурлап үрде. Балалар үзләренең матурлыкларын тизрәк күрсәтергә теләгәндәй, Саймә яткан эчке бүлмәгә ашкынып керделәр. Аларны күрүгә Саймә урыныннан күтәрелә башлады. «Кузгалма, кузгалма» дип Зәйтүнә аны урынына яткырга ашыкты. Курчактай ике кыз Саймәнең ике ягына килеп басты. Янәгеннән соң Саймәнең сул кулы хәрәкәтләнә алмый иде. Ул сәламәт кулы ягында басып торган Аниягә үрелде. «Кызым, бәгыр пәрәм минем, кил әле якынрак». Саймә Анияне муйныннан кычып, үзенә таба иелдерде. Ирексездән күзләреннән яшь бәреп чыкты. «Саймә әнием, елама, ату мин дә елармын. Мин сине бик яратам бит». Аниянең үзенә беренче тапкыр әнием дип әйткәнен ишетү Саймәнең күңел диңгезен айка быргытты. Күз яшьләре чишмәдәй акты. Олы кешеләрнең елаганын күргәннәре булмагангамы, балалар аптырашып басып тордылар. Гүзәл бераз үпкәләде дә бугай, чөнки ул әнисенең кочагына беренче булып керергә уйлаган иде. Саймә аны да иркәләргә теләде, ләкин караватның икенче ягына кулы җитмәде. Буларның һәммәсен күреп торган Зәйтүнә тиз генә Гүзәлне Ания янына китереп бастырды. Бу минутларда Саймә бәхетле иде. Аның бәхете күкрәгенә генә сыеша алмыйча иреккә омтылды. Кайнар төер булып бугазына утырды. Ул сулышын еш-еш алып: «Зәйтүнә апа, балаларны бездән алып китмә» диде. «Юк-юк» диде Зәйтүнә. «Тыныч кына ят. Тизрәк сауга күр». Гүзәл монда үзен хуҗа итеп тотып, курчакларын, уенчыкларын берәм-берәм әнисе яткан бүлмәгә ташый башлады. Зәйтүнә моңа каршы төшмәкче иде дә, ләкин Саймә
Мында уйнасыннар Зәйтүн апа дип балаларга ирек куйды. Соймәнең авыру икәнлеген аңлап җиткермәгән балалар чабыша-чабыша уйнарга тотындылар. Аларның бар дөньяларын онытып уйнаулары, кычкырып-кычкырып көлүләре Соймәнең яралы җанына бәлзәм белән бер иде. Ул, аларның шат йөзләренә карап, әкрен-әкрен уйлар дәрьясына кирип китте. Уй хыялларының иң татлылары Саматка барып тоташа. Әнә иш Саматы күз алдында басып тора. Әнә генә ул. Менә алар клубта Соймә Гөлҗамалны җырлый икән. Энҗе дә Мәрҗән кызларның кул бавы, авыр җан сөйгәннәрнең булмавы. Ничек кенә авыр. Соймә тормышында булган вакыйгаларны күңелендә кабат-кабат яңартырга ярата. Күңел кылларына салып кат-кат шыңлата торгач, күптәнге гап-гади нәрсәләр дә икенче төсмер, икенче мәгънә ала. Бәлки, композиторлар җаннарында ярала башлаган көйне әнә шулай хисләр, кичерешләр матурлыгы белән бизи-бизи, кешеләр таң калырлык җырга әверелдерәдер. Тик Соймәнең күңел дулкыннары яңа җыр булып тышка бәреп чыга алмый. Аның хисләре агып китә алмаган бызлар кебек өстенә өелә. Ә көчле агым ул бызларны ярга кыса бара. Бызлар шартлап ярыла, кайберләре яр өстенә үрмәли. Бызлар елга агымы белән тартыша. Соймәнең хәзерге халәте дә шул тартышны хәтерләтә. Бер яктан, Саматның вафаты күкрәккә ташкындай бәрә. Икенче яктан, Гүзәл белән Аниянең бәхетле чыршулары ташкынны туктатмакчы, бызларны рәхәтләндереп йөздермәкче була. Шулай җанда кайгы белән шатлык көрәшә. Соймә вакыт-вакыт уйлар йомгагының очын югалта да, вакыйгаларның эзлеклелеге җуела. Гомеренең аерым көннәре елга борылышына килеп тыгылган бызлар кебек я ялтырап өскә калка, я куәтле агым буларны билгесезлеккә чумдыра. Менә кинәт шул бызлар өстеннән йөгерә-йөгерә Самат килеп чыкты. Соймәсенә таба йөгерә. Батарсың бит, Самат бәгырем, нигә язгы боз өстенә кирдең? Сине алырга килүем Соймәм, синсез күңелсез. Балалар, аларны Зәйтүнә апаларда калдыр. Беләсеңме, Самат, Ания миңа әнием диде. Жан тартмаса кан тарта диләр бит, Соймәм. Кан тартуыдыр. Мин бик бәхетле, Саматым. Ә мин? Ир сүзен әйтеп бетерә алмады. Баскан бызы ярылды да, көчле ташкын Саматны эшкә бетереп алды. Соймә, Саматым, мә, минем кулларыма ябыш. Бир кулларыңны дип алга ыргылды. Бу ымтылышы аның соңгы хәрәкәте булды. Гел авыр тулгаклардан торган гомер җибе шартлап өзелде. Соймәнең ике күз карасына ак күбәләктәй ике кыз, Ания белән Гүзәл, мәңгелеккә сеңеп калды. Гомер елгасы шаулап акты. Кышларын калын боз белән капланды. Язларын ярларына сыеша алмыйча ярсый ташыды. Гайрәтле дулкыннар дәү-дәү боз кисәкләре белән ярда читтәрәк үсеп утырган нәзик сабаклы пар талга селтәнмәкче булды. Әмма аларны тамырларын тирәнгә җибәргән кыдрәтле мәхәббәт өянкеләр саклый иде. Укыды Алсу Каюмова.